Башкортостан археологтары быелгы казыну эшләре барышында Өфе янында урта буатка караган җитештерү комплексы барлыгын ачыклана. Был асыш нинди комарткалар белән раслана? Һәм эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия Фәннәр академиясының Өфе гыйльми үзәге Раил Күзеев исемендәге этнологик тикшеренүләр институтының археология бүлеге итәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айнур Тузбеков. Шулай итеп, быелгы археологик эзләнүләр эше тамамланды, мизгел тамамланды дип әйтә алабызмы әле? Юк, әле мизгел тамамланмады. Безнең мизгел кар ел менән генә тамамлана. Быелгы пландар безнең тагыла 6 локацияле казу эшләрен башкарырга. Беренче уның Өфөгә якын, Благовар районы, Шишма районы, Благовещенск районы, бәлки Бирск, Кушнаренко райондарында. Һәм берһе безнең Нефтекам каласы эргәһендә эзләнешләр алып барырга. Ни өчен тап ошо райондар хәзер кызыксындыра? Чөнки был җирдәрдә безнең уйлавыбызча бер коммуникатив үзәк булган, берничә сауда юлы булган. Һәм был сауда юлларында бәләкәс кенә каласыклы авылдар әйтергә бәлки булгандыр. Һәм был авылларда сәүдәгәрләр, алыс җирдән килгән сәүдәгәрләр туктап сауда итә алгандар, бәлки аттарына, мал туарларына үзләренә ашарга таба алгандар, бәлкәс кенә каравын һарайдар күк. Шунда җирдәр булган. Шунда тукталкалар булган исәпләгез. Берничә улар арасында бер 50, бәлки 60 километр сакрым арала бер-береннән булгандар. Һәм бу җирдәрдә улар туктап, бу локацияләрдә туктап, улар ял итә алгандар. Әле моны асыклаган казыну эшләре алып барган җирдә һез асыклаганһыгыз җитештерү урындары булган дип. Бу нимәгә бәйле? Кайсы урындар ул? 17 елга тиклем безнең археология белемендә алтын урда менән бәйле берничә локация, берничә объект билгеләйне. Улар күчмә халыклар менән бәйле булган. Ул бәләкәс кенә авылдар, елгалар эргәһендә. Унда кешеләр яй көне яйләүдә мал тотып, төрле эш менән шөгыльләнгәннәр. Без 17 елда бу Подымалова объекттан табылгас, без раскопка беренче казу эшләре алып баргас, без табылган әйберләргә хайран калдык. Чөнки ул әйберләр бөтенләй тамаман бик аерыла иде. Алдагы караштан аерыла иде. Һәм бunda беренчедән хавыт хаба, кыйбатлы хавыт хаба, улар киршәк ватыктары, улар алтын урданың тик бөек зур шәһәрләрендә эшләнгән хавыт хабалар табылды. Уннан соң тимер, бакырдан эшләнгән әйберләр, улар бик югары килемдә эшләнгән. Уннан соң ювелир әйберләр, һөяктән эшләнгән. Буга тиклем бундай табыштар юк иде. Һәм берничә комплексты тикшергәс, комплекста ул безнеңсә ул ергә атырылган өйме, анда мейстәре һәм башка кәсеп менән бәйле. Ягъни бу әйберләр Башкортстанга ситтән килтерелмәгән. Ситтән килтерелмәгән. Бу кешеләр үзләре монда эшләп, кәсеп менән шөгыльләнеп, төрле кәсептәр менән шөгыльләнеп, уларды безгә калдыргандар. Үзләре эшләгәннәр. Үзләре эшләгәннәр. Монда уларның инструментлары ла табылды, отходтары ла табылды. Гомумән, мәсәлән, хәтта таштар, эшкәртелмәгән таштар, кыйммәтле таштар. Улар кыйммәтле. Ул усырсын мөгаен кыйммәтле таштар. Ул усырсын бәлки кыйммәтле булгандыр. Апал таштары, улар безгә Көньяк Казакъстаннан, Тарас тирәһендән килгәндәр. Һәм бу кешеләр бу таштарды эшкәртеп, бәлки
ювелир, бәлки кәрәк ярактар кешеләргә, бындагы яшәгән кешеләргә хаткандар дип уйлыйм. Безнең уйлавыбызча. Ягъни материалдар сеймал сиктән килтерелгән килеп сыга. Сеймал ситтән килтерелгән һәм Башкортстанда Җитештерелгән. Көньяк Уралда табылган. Бына ошондый күзаллаулар бар инеме Башкортстанда касандыр бында җитештерү үзәкләре булган дигән күзаллаулар элек бар инеме, ул әле быелгы асышмы? Юк. Безнең укытучыбыз Нияз Абдулхакович Мәҗитов әйтә ине үзенең лекцияларында, Башкортстанда берничә кала бөек шундый сауда үзәкләре булырга мөмкин. Кәсеп үзәкләре дә мөмкин, әмма буга тиклем билгеле түгел ине. Һәм башка безнең бер тарихчыбыз Гростович Геннадий Николаевич, ул да әйтә ине, Башкортстаннан берничә сауда юлдары үткән дип, һәм бундай шунда сәүдәгәрләр өчен пунктлар булырга мөмкин. Авылдар, улар ял иткән авылдар булырга мөмкин дип. Караван-һарайдар булырга мөмкин дип әйткән мәгълүматлары бар иде. Шуңа күрә без буларды шундай үзәкләрдә табырга булдык. Һәм иң мөһиме безнеңчә Өфе эргәһендә без беләбез берничә мавзолей бар. Шишма районында 3 мавзолей: Турахан, Хусейнбек, Бәләкәс кешене. Һәм был мавзолейдар бушка гына был ердә, был урында төзелмәгәндер. Чөнки кешеләр, борынгы кешеләр, 14нче буаттагы кешеләр, улар уйлавынча был мавзолейдар үткән кешеләр был күмелгән кешеләргә дуа кылып, Фатиха укып үтергә тиеш булган. Һәм был ердәрдә был мавзолейдарды бөек шәхестәр каберләрен иң әһәмиятле ердәргә, коммуникатив үзәкләргә урнаштырырга улар уйлавынча бик мөһим булган. Чөнки күп кеше үтә, күп кеше Фатиха укый ул кешеләргә, һәм ул кешеләр тагыла күп үзләренә савап ала дип, шулай дип уйлый. Шундай уйлый менән был тирәләрдә эзләнү эшләре, археологик тикшеренүләр без башкарырга булдык. Әйткәндәй, буна был эзләнү эшләре ул хәзерге яңа караш тудыруы, ул мөгаен дә хәзерге заманча корылмалар белән мөмкиндер. Хәзер археологлар нинди заманча корылмалар белән эшләй? Чөнки заман алга бара, шул һеҙҙең фәндә ул тик тормай һанлаштырыла. Хәзерге заман корылмаларын без бик кулланабыз. Беренчедән ул квадрокоптердар, унан һуң цифровой археология тибет, төрле прибордар, геоприбордар, мәсәлән, Подымалова казу эшләре башыннан без башта геоприбор менән үттек, һәм ул әйткән комплекстарды без баштаса дистанцион методтар менән күрә алдык. Күргәс, уннан һуң казу эшләрен төп уларның өстендә генә алып бардык һәм уңышка ирештек. Әйткәндәй, бына галимдар әйткән, ниндидер каласыктар, ниндидер тукталка урындары булырга тиеш дип төсмерләнгән, һәм бына бүгенге күзлектән караганда Урта Буаттарда унда авылдар урынлашкан булган, Урта Буаттар өчен ул авыл һаналганмы, әллә каласык, кала формаһында булганмы? Әлегә әйтергә кала булып булмавы минемчә бик иртә, чөнки асыклы эшләр бар әле димәк. Әйе, чөнки Подымалова, безнең Подымалова былтырда казу эшләре һәм быелгы башкарылса казу эшләре 27 гектар самага тирәле үткәрә үткәрәбез. Шуңа без тагыла күбрәк мәгълүмат булһа, күбрәк мәгълүмат алгас, уннан һуң гына әйтә алабыз. Бу авылмы булган, яки бәлки бу каласык булгандыр дип. Булгандыр. Бу казыну эшләрендә һәм мәктәп укучыларында әле биткәнһегез. Әйе. Ничек эшләне укучылар? Бик охшаны, бик әүдем эшләнеләр алар.
Улар өсөн дә кызыклы булды, безнең өсөн дә. Бу проектты безнең директорыбыз Бахшиев Илшат Интизам улы ул урталык китерде, ул инициаторы булды бу проекттың. Һәм без бу проектка полингваль мәктәп, Демала урнашкан, Ярки микрорайонындагы урнашкан полингваль мәктәп катнашты. 6-нчы сыйныф укытучылары археологик сыйныфтан. Һәм был минемчә бик балалар өсөн дә уңышлы булды. Ата-әсәләр өсөн дә бик уңышлы. Чөнки ата-әсәләр безнең заманала хәзер бик күп ата-әсә балалар белән әңгәләшә алмай. Һәм гел балалар гаджеттарда, мобильный телефоннарда уйныйлар. Һәм был безнең Подымалова улар бергәләшеп эшләннәр, палаткаларда яшәннәр, балалар белән һөйләштеләр. Һәм шул ук вакытта гыйльми эш менән дә булдылар. Туган як тарихын өйрәнделәр. Әлбәттә. Безнең Башкортстанда милли мирас дәүләт реестры булдырыла. Тиздән депутаттар бул туралы законда карай. Һәм карашты белге килә. Ни өчен кирәк ул реестр? Минемчә, бу бик әһәмиятле эш, чөнки мәсәлән, бездә бик әһәмиятле, бик уникаль археологик объектлар бар. Һәм археологик түгел, этнографик объектларда төрле bunday дөнья кимәлендә лә кем булмаган объектлар. Һәм был объектларны дөрес халыкка күрһәтү кирәк. Чөнки безнең халык кайбер вакытларда төрле кешеләр була. Һәм эзотериктар, философия икенче булган кешеләр, улар үз караштары белән интернет сәләтләрендә бу объектларны күрһәтергә маташа һәм үз кимәлендә үзләре өчен ничек акча эшләргә бу объектлар белән тырышалар. Һәм бу реестр һәм халыктарга дөрес күрһәтү объектлардан гыйльми яктан ничек испатлануы, ничек күренүе бу безгә нык әһәмиятле, чөнки хәзер история, наука тидәр бит инде. Шул нәйләрдә направление күрһәтмәскә инде. Рәсми мәгълүмат бирергә. Рәсми мәгълүмат бирергә. Фәнни мәгълүмат бирергә. Фәнни, гыйльми мәгълүмат бирер өчен. Зур рәхмәт һезнең фикерегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Рәсәй Фәннәр академиясының Өфе гыйльми үзәге Раил Кузиев исемендәге этнологик тикшеренүләр институтының бүлек итәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айнур Тузбәков һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.